Бисмилля, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма ба'д, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ураза ул берәр нәрсәне калдыру яки тыелып тору дип әйттек. Һәм Рамазан айында кешегә нәрсәдән тыелырга, нәрсәне калдырырга тиешле булып тора. Беренчедән инде ул гадәттә ашала торган әйберләрне белә торып, ашау-эчү уразаны боза. Әгәр дә кеше гадәттә ашала торган әйберне белеп торып ашаса, эчсә, һәм аның гызыры булмаса, бу ишракта ул уразасын боза һәм аңа кәффарат тиешле була. Икенче, якынлык кылу. Әгәр дә кеше ират хатыны белән, хатын-кыз ире белән якынлык кылса, белә торып, бу ишракта уразалары бозыла һәм алар Рамазаннан соң бу көнне кайтарырга тиешле булачаклар. Һәм шулай ук кәффарат эшләргә тиешләр булачак. Кәффарат ул 60 көн бер туктамыйча өзлексез ураза тоту. Яки әгәр дә кеше 60 көн ураза тота алмаса, бу ишракта 60 мискенне ашату. Әгәр дә кеше ураза вакытында үзе теләп, авызына бармак кертеп кысса, бу кысу уразаны боза. Әгәр дә кеше үзе теләмичә кысса, бу ишракта ураза бозылмый. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: әгәр дә кеше үзе теләмичә кыскан булса, аңа бу көнне каза кылырга тиешле түгел. Ягъни бу көннең уразасы дөрес була диде. Әгәр дә үзе теләп, үзе сәбәп кылып кысса, бу ишракта бу көнне каза кылырга тиеш булачак. Шулай ук ураза боза торган эшләрдән булып тора, шәһвәтләнеп, хатынын үпсә һәм яки кычакласа һәм шуның сәбәпле мәние чыкса. Бу ишракта ураза бозыла. Шулай ук монда керә кул зинасы. Әгәр дә кеше кул зинасын кылса һәм мәние чыкса, бу ишракта уразасы бозыла һәм шул көн өчен шул көнне ул каза кылырга тиеш була. Ләкин кәффарат аңа тиешле түгел. Аш казанга, тамакка берәр нәрсәне кертү. Ул ашамлык булмаса да. Мисал итеп, фәгәдәяс. Чөнки ул әйбер, ул торба май белән майлана һәм шул май аш казанда кала. Әгәр дә берәр нәрсә тамагына кертте икән һәм аш казанына җитте икән, һәм шунда калса, бу ишракта ураза бозыла. Ул ашамлык булмаса да. Ләкин гадәттә ашалмый торган әйбер йотылса, бу ишракта уразасы бозылса да, ләкин ул көн каза гына кылына, кәффарат тиешле булмый. Әгәр дә берәр кеше хаталанып берәр нәрсәне йотса, мисал итеп, тәһарәт алганда, авызын яки борынын шайкатканда күп итеп су, әгәр дә авызында су күп булып, ялгыш йотылса, бу ишракта уразасы бозыла, йотылган су сәбәпле.
Ләкин бу көнне каза кылына һәм каффарат кылынмый. Ягъни Рамазан тәмамлангач, бу көнне ул каза кылырга тиеш. Шулай ук бу көнне, бузган көнне ул уразасын ахырына хәтлек тотып бетерергә тиеш. Рамазан айының хөрмәт йөзеннән. Әгәр дә кеше сәхәрне ашап, суын эчеп, иртәнге намазның вакыты кергәнен аңласа. Ягъни иртәнге намаз кергәннән соң, сәхәр тәмам вакытыннан соң ашаган, эчкән булса, бу очракта шулай ук бу көннең уразасы бозыла. Ул көнне ул уразаны тотып бетерергә тиеш, һәм Рамазан биткәч бу көнне каза кылырга тиеш. Каффарат аңа тиешле булмаячак. Шулай ук, әгәр дә ул ифтар кылырга утырды, вакытын көтеп, менә вакыты кирде дип уйлап, яки муаззин хаталанып азанны алдан әйткән булса, һәм кеше авызын ачса, бу очракта шулай ук вакыты кояш батмыйча ризыкны капкан булса, суны эчкән булса, бу очракта бу көннең уразасы бозыла һәм ул бу көнне каза кылырга тиеш. Менә бу эшләр кыскача уразаны боза торган эшләр. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад.